Галимжан Гилманов. Табылдык хатлар. Дүртенче бүлек. Беренче каттагы кагазларны, китап журналларны җыеп бетереп, түр пишмакка туплап өеп куйганын гына көтеп торган кебек, Таһирны өске катка дәштеләр. «Эй, почта! Монда синең өчен хатлар бар, гани сюда!» Кайчандыр Зөһрәсенә язган хатларны күңеленнән кабат кичереп утыручы Таһир бу хәбәргә сискәнеп китте. Хәтта бер мәлгә каушап калды. Теге тавыш янә кабатланды. «Дөмектең мәллә, почта? Тебе же говорят!» Бу юлы Таһирның зиһене тиз эшләде. Ул җавап биреп тә тормастан, биек баскычларны бер-ике генә сикереп, өске катка атылып менде. Аның каршысында пөхтә итеп бәйләнгән хатлар төргәге тотып, шүлмәк басып тора иде. «Мә, әзи, ал, булар синең өлеш. Хәзер карыйбыз, нинди хәзинә таптың икән бу юлы? Иң кыйммәтле хәзинәләрдән кыйммәтлерәктер шул бу хатлар. Кеше язмышлары бардыр монда, ей-богу. Әнә күпме душу матали». «Рәхмәт, шүлмәк. Бу миңа шактыйга җитә әле. Рәхмәт». «Да я знаю и завидую». Шунда нидер эшләп булашкан бөке гадәттәгечә бер кемгә дә аңлашылмаган телдә бака боты кыстырып куйды. «Яр сөйгәннәр күп, жан сөйгәннәр аз». Шуның белән сүз дә бетте. Шүлмәк шырмага менеп китте, Таһир кабат аска төшеп, бер буш бүлмәгә кирип яшеренде. Шундук ябырылып укый башламады әле ул бу табылдык хатларны. Гадәтенчә, иң элек уйларга бирелеп, хат ияләрен күз алдына китерергә тырышты. Кеме бар икән соң бу биология укытучысының? Кеме булган? Булган да онытылганмы? Онытылмаса, бу хатлар шүп-шар эчендә ятмаслар иде. Менә бит ул ничек. Кемдер кемгәдер үзенең иң матур, иң ихлас, иң газиз хисләрен багышлый. Бу хисләрне бөртекләп түгә-түгә күңелен, җанын аша, язмышын баглый. Ә шул кемгәдер бу кемдерне уена кертеп тә чыгармый. Ә бит иң бәхетле кеше хәтерендә калган кеше. Онытылган, һай онытылган бу хатларны язган кеше. Үзе бу хакта белсә, үзәкләре үзгәләнер иде мискенкәйнең. Туктале. Нигә алай уйлыйсың әле ул? Ә бәлки бу хатларны язган бәндә өй хуҗасының тырнак очына да тормыйдыр. Юк, барыбер кем генә язса да хатнамәләрне кеше типкесенә калдырырга ярамый. Яндыр син аны, көл итеп галәмгә ашыр. Тик кеше йөри торган сукмакка ташлама. Хат һәр вакыт ике канатлы бит ул. Хат язган кеше бар, хат алган кеше бар. Димәк, бу күңел ел язмасында шушы йортта гомер кичергән биология укытучысының да язмыш гаме бар. Ул да кайчандыр ике канатлы, бәхетле булгандыр. Шулай булып чыга. Шуңа күрә аның бу гамәлен берничек тә акларга ярамый. Таһир тынгысыз борчулы уйларын төнәп куеп, кулындагы төргәкне сүтәргә кереште. Вакыт кояшы астында уңа башлаган зәңгәр тасма идәнгә шуып төшеп китүгә, ничә еллар буе интегеп, кысылып яткан хатлар канатларын җәеп, Таһирның алдын тутырып ташладылар. Иң өстә яткан күп укылудан шитләре, пышмаклары таушалып беткән берничә конвертның язуы, укысаң укымасаң да үзе күзгә кирип тора иде. Казан шәһәре, Мөштәри урамы, 18-нче йорт. Фәйзуллина Зөһрәгә. Менә сиңа мә, монда да Зөһрә исемле кеше яшәгән икән. Анысы да Фәйзуллина, әллә юктыр. Таһирның Зөһрәсе әллә качан кияүдә бит. Бүтән Таһир да тормышта. Таһирның күңеленә күңел ярларында гына туктап калмыйча, җанына ук серле дә, шомлы да, әмма үтә дә ымсындыргыч җылы дулкын йөгерде. Ул һич кичекмәстән хатларның каян килүен, аларның иясен ашыкларга тиеш иде. Шул таныш адрес. Түбән Кама, Химиклар проспекты, 15-нче йорт, Сәлманов, Таһирдан. Нәрсә бу? Нинди әкият, нинди сихер, ырым. Нинди әкият ырым булсын. Әнә бит, аның язуы, аның кулы. Ничек башта ук искәрмәгән ул моны? Шулай да ниндидер сер бар монда. Ниндидер шаукым бар. Әллә язмыш аның үксез, ятим җаны белән тагын бер мәртәбә шаярырга уйлыймы?
Сынарга яисә сындырырга телиме аны? Ничек кенә булмасын, хакыйкатьтән чыгарма юк. Бөке шулай ди. Таһир да бу чынлыкны, бу хакыйкатьне нык күңел, олы йөрәк белән кабул итәргә тиеш. Көтелмәгән хәлдән исәнгери башлаган зиһене, ниһаять, кабат үз урынына утырып, аны айык акыллы булырга, ахзардан өстен булырга чакырды. Таһир бу табылдык хатлар төргәге белән бергә кулына гына түгел, тормышына килеп кергән олы сирне тизрәк ачыкларга теләгәндәй, дулкынланудан каушап-каударланып, алдында яткан беренче хатны ачып, укый башлады. Зөһрә, кадерлем, бу хатым белән мин синең күңелеңне яуларга да, нәрсәгәдер ышандырырга да, үгетләргә дә, бәхетеңне чикләргә дә теләмим. Соң икәнен беләм, тагын шуны беләм, мин шушы ай эчендә күп нәрсәгә төшенергә, бөтен үткәнемне, киләчәгемне, язмышымны моңлы сагышлы йөрәгем аша үткәрергә тиеш. Ниһаять Таһир ышанып бетте. Шул кадәр таныш иде аңа бу юллар. Ул кәгазьгә төшеп калган бу хис-туйгыларны үз күңелендә 7 ел буе түкми-чәчми саклап яшәде. Зөһрә аларны ташлап калдырган. Бу хатлар аның күңелен кузгата алмады микәнни? Нишләп кузгатсын? Ул бит тормышта, кешедә, бүтән дөньяда. Таһир күңелен талкыган сорауларга җавап эзләгәндәй, ашыга кабалана кулына элеккән хатлардан күзгә керерлек, күзләр аша җанга төшәрлек сүзләр барлады. Мин сине табарга да өлгермичә югалттым. Менә тагын гомер ярату өчен бирелгән вакыт. Тукта, нигә булай кабаланасың әле ул? Кем куа аны? Кая куа? Тормыш арбасы аның язмыш тукталышын күптән узып киткән инде. Утыр да рәхәтләнеп укы үзеңнең күңел дугаларыңны, сөю дугаларыңны. Таһир шулай итте дә. Әмма ул бу юлы хатларда хисләр ташкынын күңеленә бик якын җибәрмәде. Үзен шит ят кеше хатларын укыгандагы кебек хис итәргә тырышты. Зөһрә, кадерлем, мин сиңа тиңләр өчен сүзләр күп эзләдем. Хатымны кадерлем дип башласам да, бу сүз генә сиңа булган ихлас мөнәсәбәтемне белдереп җиткерә алмый. Сөйгәнем, сөйгән ярым сүзләрендә дә тормышның бөтен матурлыгы, күңелемнең бөтен төсмерләре сыйып бетмәгән әле. Тормыш бит сөюдән генә тормый, көю дә җитәрлек анда. Жан кисәгем сүзе дә ошап бетми, чөнки син жанымның бер кисәге генә түгел, син шул жанымның үзе инде. Алмам, җимешем сүзләрендә төшелек ясалмалык бар. Кышчыгым, сандугачым, былбылым сүзләрен әйтергә куркам. Кышка тиңләп әйтсәм, ошарсың да китәрсең кебек. Күбәләгем димим, чөнки аның гомере бик кыска. Шәшәгем, гөлем дияр идем, үзем дә гөлләр яратам, ләкин аларның гомере дә бер җәйлек кенә шул. Мин сиңа язмышым дип дәшәм. Минеке булсаң, булмасаң да, син инде минем язмышымда. Юк, син минем язмышым. Зөһрә, кадерлем, сагышта таң кебек икән. Башы бар, ахыры юк. Тик аерма шунда, таң ата, көн туа. Ә менә миндәге сагыш күбрәк шәфәкне хәтерләтә. Минем кояшым кара, көнем караңгы. Ләкин һәр караңгылык артында ниндидер яктылык була. Якты кояш була. Кояшы булмаса, айы була. Минем кояшым сүнгән, айым әле калыкмаган. Зөһрә, кадерлем, мин үземне бәхетсез дигән булам, ә мин барыбер бәхетле кеше. Ни өченме? Син мине онытмаячаксың, шулай бит? Онытма мине. Бәхетнең дә төрлесе була. Кеше хәтерендә калган кеше бәхетле түгелмени? Мине бәхетле итәсең килсә, онытма. Зөһрә, кадерлем, бүген шул хакта уйладым әле. Нинди төстә иде соң синең күзләрең? Күк төсендәме? Шомырт кебек карамы? Рәңге яфрагы төсле көрәнме? Әллә тагын башка берәр төстәме? Белмим. Онытканмын. Ул вакытта мин күбрәк синең күңелеңә, җаныңа карап калырга тырыштым шул. Шуңа күрә дә күзләреңнең төсен хәтерләмим. Ә менә ачык, нурлы, мөлаем, мәхәббәтле карашыңны мәңгегә ятлап калдым. Күзләреңдәге бу сихри балкышта дөньяның шагылышын тоеп калгандай булдым. Ә дөньяда, бәхетле минутларда,
сагыш, ахзар да, өметле, хыялый минутлар да, күңел төшенкелектә яшәгән шаклар да җитәрлек. Мин тагын синең күзләреңнең төсен оныттым дигән булам. Баксаң, алар тормыш төсендә, мәхәббәт төсендә булган икән. Зөһрә, кадерлем, бүген күңелемдә бер якты хис тә юк. Шуңа күрә үземне үртәп, синең бәхетле җаныңны үртәп, берни дә язмыйм. Күңел халәтемә туры килә торган бер шигырь күчерәм дә, шуннан барысын да аңларсың. Күзләремә дөнья сыйган, күңелемдә иман. Тик шулай да синең күзгә карарга кыймам. Көндез якты кояшым син, төннәрен айым. Сиңа багып таңда торам, кичләрен байым. Кояшка карап булмавын беләм, бик беләм. Иман тәкъдирне чакыра, тын гына үләм. Мең үлеп һәм мең терелеп яши йөрәгем. Иманым белән сөюем, күңел терәгем. Зөһрә, кадерлем, бүген бик кызык төш күрдем. Мин дөньяга синең күзләрең аша карап йөрдем. Бу дөньяның нинди матур, күркәм булуына сокланып, шак катып йөрдем. Моңа кадәр ничек күрмәгәнмен бу матурлыкны, ничек туймаганмын аны. Беләсеңме, синең күзләрдә күк аязрак, кояш яктырак, урман кырлар җитәрәк, алардагы кошлар моңлырак, агым сулар тәэсирлерәк. Иң мөһиме, кешеләр әйбәтрәк, миһербанлырак, рәхимлерәк, аларның йөзләре яктырак, күңелләре изгерәк, хыяллары өметлерәк. Шуны аңладым. Мәхәббәт ул дөньяга икенче кеше күзләре белән карау икән. Зөһрә, кадерлем, сине азга гына булса да онытырга, авыр сагыштан кутылырга теләп, бөтен көнемне эш белән, мәшәкать белән шыплап тутырга тырышып яшим. Сиңа булган мәхәббәтемне кеше күзенә күрсәтәсем килми. Сөюемне дә, сагышымны да беркем белән дә уртаклашасым килми. Син минеке генә. Мин синеке түгел, әмма син минеке. Син моның белән берни дә эшли алмыйсың, белеп тор. Мин сине үземнең хәтер шыңгылларыма алып кирип адаштырдым. Күңелемнең иң ерак пошмакларында югалтып калдырдым. Бу хакта якыннарымнан, дусларымнан беркем дә белми, белмәсен дә. Чөнки чын мәхәббәт кеше күңеленнән читтә яши. Зөһрә, кадерлем, моңа кадәр дусларым, остазларым хакында сиңа бер авыз сүз дә язганым булмады. Мин мондагы бер остаханәдә хезмәт итәм. Училище буенча укытучым Хәсән Шага кул астында эшлим. Бик әйбәт кеше ул, изге җан иясе. Шушы карт мине рәсем ясарга өйрәтте. Портрет, сурәт төшерергә өйрәтте. Беләсеңме, сурәттә иң мөһиме нәрсә? Күзләр. Менә шул күзләргә җан өрергә өйрәтте Хәсән Шага. Ачуланма, бу хатымда бүгенге хәләтем, күңел хисләрем хакында язмадым. Әгәр язган булсам, ул хаттагы һәр сүз бер төрле генә яңгырар иде. Сагынам, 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 сагынам. Зөһрә, кадерлем, мин кулыма тагын кәгазь һәм карандаш алдым, сурәтеңне төшерәм. Мин бит кайчандыр бик күп ясый идем, хәтта яшь рәссамнар күргәзмәсендә дә катнашканым булды. Кулым каләм карандашны сагынган, ә күзләрем синең гүзәл образыңны үзелеп сагынган. Тагы ни кирәк? Менә дигән портрет килеп чыкты. Әмма барыбер үзең түгел инде. Син бит үз сурәтеңнең иң уңышлы, иң талантлы варианты. Зөһрә, кадерлем, мин һаман үз-үземне тиргим. Соңгы очрашуда нигә ышандыра алмадың, ышандырлык сүзләр уйлап тапмадың? Шундук бирештең, сындың, сыгылдың, хәтта җибеп төштең дип битәрлим. Яратмасасың, яратырга да өйрәнергә мөмкин бит. Өйрәнер иде әле. Сиңа бераз сабыр, түзем, чыдам гына булырга кирәк иде. Һәм аның үзен дә өзелеп яратырга кирәк иде. Их, син пешмәгән дим. Зөһрә, кадерлем, бүген күңелем белән синең янда булып кайттым. Имеш, син якын дусларыңны туган көн мәҗлесенә җыйгансың. Һәр кем тост әйтә, матур теләкләр тели, котлый, бүләкләр бирә. Миңа да чират җитте. Ләкин ни бу? Әйтергә дип әзерләгән бөтен матур сүзләремне оныттым да куйдым. Торам шунда бүкән кебек. Син дә үзеңнең матур күзләреңне мөлдерәмә тутырып карап торасың җитмәсә. Шунда бер мөгъҗиза булды.
Ходай Тәгалә колагыма бер матур теләк пышылдады. Мин ул илаһи теләкне шундук сиңа җиткердем. Зөһрә кадерлем, гомерең бәхетле, бәхетең гомерле булсын дидем. Зөһрә кадерлем, әнкәй минем янга кунакка килде, аның белән рәхәт. Мин торган фатир хуҗасы Мөршидә әби дә аны шундук үз итте, шикердәшеп яшиләр. Бергә намазга басалар, бергә авыз ашалар, кибеткә йөриләр. Әнкәй бит ул. Күңелемдәге борчуларны шундук сизде. Нәрсә булды ди? Күзләреңдә сагыш бар, моң бар, кем рәнҗетте ди? Нәрсә дием инде? Шаярган булып елмаеп көлеп, сүзне икенче якка борып җибәрдем. Әнкәйнең шул соравына да күңелем була тагын. Ул үзе дә җавап өчен сорамый кебек. Хәлен, сагышын, кайгысын җиңеләйтим дип сорый бугай. Зөһрә кадерлем, әнкәй синең сурәтеңне табып алган. Юк, мин аны яшермәдем дә. Шүрлектәге китаплар арасына гына кыстырып куйган идем. Әнкәй озак кына шул сурәтеңә карап торды да, шибәр бала, самими җан, акыллы, тәүфиклы, тик ул синеке түгел диде. Каян белгән ул? Мин бит синең хакта аңа берни дә әйтмәдем. Күрәсең, бу сурәткә мин үземнең иң ихлас хисләремне, бетмәс төкәнмәс сагышымны, күңел тетрәнүләрен төшергәнмендер. Шулайдыр. Дәшмәдем. Сүземне йотып, хисемне тыеп калдым. Әйтәсем бик тә килгән иде. Мин аны сөям, яратам. Ул минем язмышым, киләчәгем, бәхетем диясем килгән иде. Дәшмәдем. Яратам дигәч, ул мине яратмый дияргә тиеш идем шул мин. Син каты авырып егылгач, яныңа кайтып торганда икенче бер Таһирга язмышын баглаган ул, дип әйтә алмыйм бит инде. Зөһрә кадерлем, мин шул хакта уйлыйм, мин сине аз яратканмын. Бер кеше икенче кешене булай яратырга тиеш түгел. Берәүнең яратуы икенчесенә абашык булып, аяз көндәй, киң офыктай аңлашылып торырга тиеш. Кояш кебек балкып янарга тиеш сөю. Аның моңы, көйе, кыш сайравы кебек бөтен дөньяга ишетелеп торырга тиеш. Сөйгән яр бу көйдән, бу моңнан үзенә аталган ноталарны шунда ук танып алып, үзенең күңел кылларында яңгырата башларга тиеш. Сөюнең төне юк, көне генә бар. Сөюнең кышы да юк, язы гына бар. Мин моны белмәгәнмен. Мин йөрәгем белән сөйсәм дә, бу сөюемне, сөю булып калыккан күңел кояшымны сиңа белдермичә, күрсәтмичә яшәгәнмен. Мин аз яратканмын. Күбрәк яраткан булсам, син барыбер бер тояр идең, сизәр идең һәм минеке булу өчен барысын да эшләр идең. Мин моңа ышанам. Зөһрә кадерлем, соңгы вакытта мәхәббәт темасына язылган әсәрләр күп укыйм. Үземнең күңел тарихын, жан тарихын башкаларныкы белән чагыштырып карыйм. Гыйбрәт алам, көнләшәм, битәрлим, сокланам, үпкәлим, яратам, яратмыйм. Күп кенә мәхәббәт геройларына нәфрәтләнәм дә. Нәфрәт кыллык хисе. Һәр нәфрәтләнү, һәр рәнҗү кешене бераз үтерә. Әмма бу мине куркытмый. Яшь йөрәкләрне кыерсытып, тузгытып йөрүче шакшы җаннарга барыбер рәнҗим мин. Әллә күпме мәхәббәт тарихлары белән танышып чыкканнан соң күңелемә бер тойгы киреп урнашты. Күпчелек әсәрләрдә ничек яратырга кирәклеге турында язмыйлар. Ничек яратмаска кирәклеге хакында язалар. Менә шул, минем тарихны да кемдер роман итеп язса, ул әсәрдә шушындый сафсата романнар рәтенә өстәлер иде. Зөһрә кадерлем, бүген инде 1000-нче тапкыр сине күз алдына китерергә тырыштым. Син курчак кебек, куеп куйган шибәр зат түгел. Син матур, күркәм, мөлаем кеше. Синең бөтен җиреңнән нур балкып тора. Син фәрештә дә түгел. Синең җаның, күңелең генә фәрештәнеке. Чөнки синең йөзең, күз карашларың моңсу. Фәрештәләр гел шат, гел бәхетле булырга тиештер ул. Ә синдә сагыш бар. Бүген мин синең сурәтеңне өр-яңадан төшердем. Айнып киткәндә Таһирның йөрәге тибүдән туктыйм дип тибә иде. Шулай булмыйни. Кайсыдыр ташландык йорт идәнендә үзенең иң газиз, иң якты хисләрен кушып язган хатларны укып утыр имеш. Таһир тоя, хәтта белә, әмма бу мөгъҗизага һаман да ышанып җитә алмый. Язмыш бер шаярса, ахырына кадәр шаяра бит ул. Бу юлы да шулай булды.
Таһир үз хатлары белән иләсләнеп, дөньясын онытып утыра иде, кайсыдыр бүлмәдән салы шәрран ярды. Почта, почта! Таһир дәшмәде, дәшәсе килмәде. Берәр вак-төяк хакында сорап аптыратадыр әле. Почта, син кайда, эй, почта! Нәрсә кирәк? Таһир ялкау гына җавап бирде, әмма урыныннан кузгалмады. Почта, сиңа килгәннәр монда, чык давай! Хатлар синдәме? Миндә. Сулышы капланып ашыгып килеп кергән салыны күргәч, Таһир телдән кала язды. Ну, миндә. Шуннан ни булган? Шуннан шул, әнә хатлар артыннан килгәннәр. Таһир идәндә шәшелеп яткан хатларны ашык-пышык кына җыештырды да, күкрәгенә кысып, сал артыннан иярде. Ул берни дә аңлый алмады. Кем килгән, ни өчен килгән, нигә килгән? Йортның урталыктагы олы бүлмәсенә килеп кергән Таһир ниндидер таныш түгел хатын белән йөзгә-йөз очрашты. Туктале. Нишләп таныш булмасын? Таныш? Бик таныш. Таһирның күңеле гөлт итеп кабынып балкып китте. Ул шунда ук барысын да аңлап, төшенеп алды. Әлеге балкышлы жаны тетрәнеп куйды да, бүтән авырлыгы белән ах итеп табанына төшеп китте. Таһир шул мәлдә үлеп терелүен тойды. Һәм кайчандыр язмыш бүләк иткән олы серне югалтуын, аңа алмашка кечкенә өмет уты табуын аңлады. Зөһрә бит бу. Зөһрәсе, сөйгәне, аның газизе, хәләле, бәгыр кисәге, жан иркәсе, бәхете һәм бәхетсезлеге, язмышы һәм ялгышы, үткәне һәм киләчәге. Таһир Зөһрәне күрүгә каушап төште, уңайсызланудан нишләргә дә белмәде. Баскан урында таптанып, ыкмык итеп тик торды. Бу кыен хәлдә аны идәнгә кыйла башлаган хатлар коткарды. Алар да кыйынсыналар, уялалар иде ахры. Әллә бу бәхетсез җаннардан тәмам өмет үзеп, берәр кая кашарга, яшеренергә телиләр идеме? Идәнгә шәшелгән хатларны җыяр өчен икәүләп аска чүгәләделәр. Зәңгәрле аклы конвертларны җыеп бетереп кабат Таһир кулына туплаганчы сөйләшмәделәр. Гүя бу хатлар инде Таһирныкы, ә Зөһрә аларны үзенә ниндидер тылсымлы, серле юллар белән сорап алырга тиеш. Бәй, алар исәнләшмәгәндә бит әле. Исәнмесез? Исәнмесез? Бу бомж тормышы белән яшәп Таһир кешечә исәнләшергә дә оныта язганласа. Мин шушы йортның хуҗасы булам. Исемем Зөһрә. Беләм дип, хуҗа икәнегезне аңладым димәкче идем. Ә сез кем? Минме? Мин почта. То есть Таһир. Таһир. Матур исем. Зөһрә ниндидер күңел сагышы белән, тирән сулыш белән, әмма яратып әйтте бу сүзне. Ләкин ул бу минутта каршында басып торган бомж Таһир хакында түгел, бүтән Таһир хакында, үз Таһиры хакында уйлый иде. Таһир шунда гына аңлап алды. Зөһрә аны танымады. Ул һаман әле үткәндәге тормышы элеккеге Таһиры белән яши. Сезгә нәрсә кирәк? Зөһрәнең танымаганын белгәч, Таһир кыюланып китте. Менә шушы хатлар кирәк иде. Шушы хатлармы? Нигә кабатлап сораган буладыр? Таһир үзе дә аңламый. Берәр нәрсәгә өметләнәме? Нинди өмет инде монда? Тизрәк хатларны бирергә дә мәңгелеккә саубулашырга кирәк. Бомж бит ул хәзер. Каян танысын? Йөз бите генә түгел, күңеле, йөрәге дә гел җәрәхәттән, җөйдән тора. Кырымга, тузанга батып беткән, сакал-мыек баскан бу чырайын әнисе булып, әнисе дә танымас иде билләһи. Әдәм мәсхәрәсе. Аерылышканнарына 7 генә ел. Танымады. Әйе, шушы хатлар, нәкъ 30 хат. Ни өчен 30? Таһирның зиһене белән күңеле икесе ике яссылыкта, ике төрле образга кирип яши башлаган иде. Акылы җитте сиңа, тукта, нигә инде сиңа бу? Ник үзеңә авырту гөнаһ аласың ди? Күңеле сөйләшеп кал, бәлки бу синең соңгы сөйләшүеңдер. Сөйләш, үкенечле булмасын ди. Һәм ул сөйләшә. Ни өчен 20 түгел, яисә 50? Шулай булды инде. 30 көнгә 30 хат. Айның һәр көнендә 1 хат. Бу хатлар сезгә атап язылганмы? Миңа. Менә бит. Зөһрәгә дигән. Мин Зөһрә исемле. Әйттем буга инде.
Хатларны язган кеше дә Таһир исемле. Менә сезнең кебек. Кайда соң ул хәзер? Кем? Сезнең Таһир. Нигә кирәк булды бу хатлар? Алай килеп эзләп йөрерлек булгач, нигә ташлап калдырдыгыз соң аларны? Таһирның күңеле бу минутта ярсу, дуамал ат кебек нык кына шыгымлый башлаган иде. Ул аңа җитте, кая чабасың дип карый. Юк, тыңламый күңел дигәннәре әллә кайда югалып калган язмыш җебенең ышын тотарга уйлый ахры. Зөһрә исә Таһирның сорауларына һич кенә дә аптырамый. Төгәл итеп берәмтекләп җавап бирергә тырыша, хәтта бу сөйләшү аңа ошый да. Күрәсең, ул күңелендәгесен бик күптәннән җыеп килгәндер. Борчуларын бер кемгә дә аша алмыйча яшәгәндер. Хәзер менә бик әйбәт җай чыккандыр. Таһирның кайда икәнен белмим. 7 ел элек югалды ул. Бер күрүдә гашыйк итте үзенә. Ул да яратып калган кебек иде. Ләкин бер елга юкка чыкты да куйды. Мин аның белән очрашуга өметемне өзеп, икенче Таһир белән таныштым. Бөтен университетка бер Таһир иде ул. Эзләп таптым. Үземне үзем димләдем. Беренче Таһирым Зөһрәнең Таһиры булырга тиеш дип әйтә иде. Шуңа күрә дә шулай эшләдем. Бүтән бер вакытта да очрашмадыгызмы? Таһирның Зөһрә хакында күбрәк беләсе килә иде. Бер елдан очраштык. Тик соң иде инде. Икенче Таһирым белән язылышырга вәгъдә бирешеп өлгергән идек. Яраткан Таһирым ялынмады, ялвармады, түбәнчелеккә төшмәде. Мөхәббәтле, әмма бик тә сагышлы, моңсу күзләре белән карап торды да кире түбән Камыга кайтып китте. Бик сәер аерылыштык без. Таһир бер ай буе без ЗАГСка кергәнче һәр көн сайын хат язып торырга булды. Һәм үз сүзендә торды. Бу хатлар әнә шул хатлар. Ник, үзегез җавап язмадыгызмы ни? Таһирның 30-нчы хатын укыгач язып җибәрдем. Фотомны да салдым. Кияүгә чыкмый калуымны, аны көтәчәгемне әйтеп яздым. Бүтән хат килмәде. Алса килер иде, алмагандыр. Рәнҗегәндер дә бәлки. Әллә нәрсәләр уйлап бетергәндер. Бераз уйланып торганнан соң моңсу күзләрен күңел офыгына төбәп дәвам итте. Эзләдем мин аны, үземнең Таһирымны. Бөтен җирдән белешеп чыктым. Бер каян да юньле өметле хәбәр ала алмадым. Әнкәсе үлгәнен белдем. Дусларыннан сораштым. Эзли торгач, паспортына, документларына юлыктым. Алар Вахитов районы милициясендә яталар. Ә Таһирым үзе юк та юк. Менә шундый аянычлы булды безнең мөхәббәтебез. Бер тапкыр күреп тә кешене мәңге йөрәктә саклап була икән. Таһир нишләргә дә белмәде. Зөһрәне кысып кышы баласы килде. Менә ул синең Таһирың, мин дип üzгәләнеп, сөйгәненең алдына тезләнәсе, аның аякларыннан кышасы, кулларыннан, йөзләреннән, күзләреннән үбәсе, колагына үрелеп иң матур, иң җылы сүзләр пышылдыйсы килде. Булдыра алмады. Хәленнән килмәде. Аңа уят иде. Зөһрә сөйләде дә сөйләде, бер бушана башлаган күңелен тәмам бушатып бетерергә тели иде бугай. Бу хатлар шул Таһирымның истәлеге, бердән-бер истәлеге. Иң газиз әйберем кебек кадерләп сакладым мин аларны. Иң авыр көннәремдә шуларны укып юандым, көч алдым, рухымны, иманымны ныгыттым. Борчу сагышларым гына түгел, куаныч шатлыкларым да шушы хатлар булды. Әйтегез әле, Зөһрә, сез Таһир белән Зөһрә легендасын беләсезме? Ышанасызмы аңа? Беләм. Таһирны югалткач, мин бу поэманы махсус эзләп таптым. Аның берничә төрлесе бар, әмма аларның барысы да бер төрле тәмамлана. Таһир белән Зөһрә бергә була алмыйлар. Шуңа күрә мин үзебезнең тарихка да аптырамыйм инде. Башта ук шулай юралган булган ул. Сез язмышка ышанасызмы? Белмим. Ышанамдыр күрәсең. Ышанмасам, шушы хатлар артыннан килмәс тә идем. Нигә ташлап калдырдыгыз соң алайса? Ташламадым. Ташлыйммы соң? Менә бит. Мин хастаханәдә ятканда бик тиз генә күченергә кушканнар. Мин булмагач әйберләремне абый күчергән. Ашыккандыр инде. Күчкән чакта ниндидер хатларга әллә ни игътибар итмәгәндер. Ярый әле югалмаганнар. Рәхмәт инде сезгә. Әйбәт кеше кулына эләккәннәр бит, кадерлеләрем. Шуннан соң язмыш, тәкъдир юк дип кем әйтә ала? Авырыйсызмы әллә? Бу сорау бөтенләй дә кирәк түгел иде. Ни ише бар аның ниндидер хатынның больницада дәваланып ятуында. Эх, теле кышытты инде, бик беләсе килде шул Зөһрәсенең хәл-әхвәле хакында. Бу юлы да Зөһрә шөбһәләнмәде, дөрес итеп ихлас күңеленнән җавап бирде. Әллә ни авырмыйм да, борчылам.
Йөрәк тынгысызлана. Соңгы вакытта бигрәк тә үземне үзем изалап, борчып яшәгәнгә ул. Ялгыз кешенең йөрәге авыру була диләр иде. Дөрес икән. Аннары ярый, анысы сезгә кызык түгел. Юк, сез әйтеп бетерегез. Бу миңа бик кызык. Әйтсәм, көлмәссезме соң? Көлмәм дип сүз бирегез. Сүз бирәм. Шушы хатларны язган Таһирны төшемдә күрдем мин. Ләкин танымаслык булып үзгәргән иде ул. Йөз битләрендә яра җиләре, тирән җыерчыклар, җитү сакал мыеклар, әмма барыбер матур үзе. Менә сезнең кебек. Әйе шул, карап-карап торам да аптырап уйлап куям. Төшемдә күргән Таһир сезгә нык охшаган иде. Урам сукбайыннан бер дә ким түгел. Авыр сүз әйтсәм, кичерә күрегез бүрек. Юк, берни дә юк. Барыбыз да бер юлдан, бер издән йөрибез ласа. Менә шул төшемдәге Таһирым әйтә. Мин исән сау, көт ди. Нәкъ шул көндә йөрәгем ялкынсынып китте, хәтта скорый чакырырга туры килде. Булары сезгә бөтенләй кызык түгел инде. Зөһрә китәргә җыенды. Таһир биргән хатларны ипләп кенә төреп куйды. Аннары сумкасын актарып 200лек чыгарды. Бераз вакыт ул акчаны кая куярга белмичә аптырап торгач, Таһир янәшәсендәге җимерек өстәл өстенә шудырды. Мәгез, сезгә акча кирәктер. Менә бөтен булганын калдырам, яхшылыгыгыз өчен булыр. Сез нишлисез? Хәзер үк кире алыгыз. Рәнҗетмәгез мине, Таһир. Алыгыз. Сез нәрсә? Мин моны акча өчен эшләмәдем. Мин гомумән бернинди яхшылык та кылмадым. Алыгыз. Сезнең алуыгыз миңа кирәк. Дуга кылырсыз. Җаным тынычланыр ичмасам. Хәер итеп алыгыз. Тормышымдагы иң кадерле әйберемне табып бирдегез бит. Югалган булсалар, үземне кичермәс идем. Тыныч кына яши алмас идем. Беләсезме, сез булай итегез. Миннән рәтле башлы дуга чыкмас. Бу акчаны алыгыз да мәчеткә барыгыз. Хәер багышлап, Таһирыгыз исәнлегенә дуга укытыгыз. Һәм моны ышанып кына түгел, инанып эшләгез. Исән әле ул сезнең Таһирыгыз. Исән? Ничек исән? Сез каян беләсез? Минме? Мин менә шушы хатлардан укып белдем. Бу хатларны язган кеше тиз генә югалырга тиеш түгел. Аның мәхәббәте шул кадәр зур һәм көчле, аңа ул югалырга ирек бирмәячәк. Зөһрәсе хакындагы хатирәсе булып, яшәргә дәртләндереп торачак. Шул Зөһрәсе хакына, киләчәге, бәхете хакына яшәтәчәк. Ул бәлки әллә кемдә түгелдер. Бәлки менә безнең кебек, менә минем кебек урамда яшидер. Әмма ул шын, ихлас, дөрес кешедер. Иманлы бәндәдер. Мин моны тоям, хәтта беләм дә. Алыгыз акчагызны, барыгыз мәчеткә, дуга укытыгыз, теләкләр багышлагыз. Табылыр Таһирыгыз, табылмый калмас. Рәхмәт. Мең рәхмәт сезгә. Акыллы кеше икәнсез. Халык бит сезнең кебекләрдән курка, шикләнә. Ә сез менә нинди икән? Шуның өстенә Таһирымны да хәтерләтәсез. Юк, йөзегез тавышыгыз белән түгел, күңелегез белән Таһирга охшагансыз сез. Хатын күз төпләрен сөрткәләп алды. Кыюсыз гына үрелеп, өстәлдәге йөзлекләрне дә кире сумкасына салып куйды. Китәргә җыенды. Тагын бер мәртәбә йөзен күтәреп Таһирның күзләренә тутырып карап торды. Кемнедер танырга теләдеме, нидер сизендеме? Ләкин ул ныклап танып, тоеп бетерә алмады булса кирәк. Салмак кына борылып, ишеккә табан китеп барды. Таһирның эчке бер җирендә, жан яшәгән урында ниндидер нечкә кыл тартылып куйды. Китә бит, тагын китә, югала. Нидер кылырга, нәрсәдер эшләргә кирәк. Бик мөһим бер сүз, сәбәп уйлап табарга кирәк. Зөһрә ханым, яңа адресыгызны калдырмыйсызмы соң? Нигә ул сезгә? Нигә дип, тагын хатлар табылса, ничек тапшырырмын соң аларын? Сезне ничек табармын? Юк, 30 гына хат иде алар. Барысы да шушында. Рәхмәт. Шулай да калдырыгыз адресыгызны. Тагын нәрсәдә булса табылып куйса китерербез. Ярый алайса. Языгыз. Бишенче бүлек. Зөһрә килгән көннән соң Таһирның күңеленнән тынычлык китте. Аның урынына моң кирде. Сагыш та борчу мазарда түгел, нәкъ менә моң. Шын татарча безнеңчә моң.
Аны бер сүз белән генә аңлатып та булмыйдыр. Әллә буламы? Бәлки көрәштер ул. Әйе, моң көрәш ул. Бәхет белән бәхетсезлек көрәше. Аларның бергәлеге, хәтта гармониясе. Таһир күңелендә дә бер үк вакытта аяусыз һәм итәгатьле көрәш бара. Ул бит Зөһрәсен тапты, югалткан язмышын тапты. Хикмәт шунда, ул үз язмышына якын бара алмый. Чөнки язмышы аны шит итте, танымады. Ул инде йөзен югалткан, әмма ихласлылыгын югалтмаган һәм бары тик күңеле белән генә торып калган. Ничек төште соң ул бу хәлгә? Айырылу ничек кенә авыр булмасын, әнә Зөһрә үз язмышы өчен көрәшергә көч тапкан бит. Мәхәббәте хакына, кемгәдер биргән вәгъдәсеннән, ярәшкән кешесеннән, ЗАГС һәм табигать кануннарыннан баш тартырга да көч тапкан. 7 ел ялгыз яшәп, үзенең чын Таһирыннан йөз чиермәгән, аны көткән, эзләгән, сагынган, яраткан. Таһир рухын сындырмаса да, жанын ярып, иманын сатып эчмәсә дә, ул инде тормышның төбендә, кешелек хәятының чүплек башында. Аны һәр пышмагыннан йотам дип, дөнья җәнлегенең иләмсез авызы ыржаеп тора. Таһир бомж, урам сукбайы, бич. Аны инде сөйгән кешесе дә танымый. Дуслары, туганнары үлгән, юкка чыккан дип уйлыйлар, хәтта милиция да аңа кул селтәгән. Ничек төште соң ул бу хәлгә? Зөһрәгә 30-нчы хатын язып, шул ук төнне Түбән Камадан чыгып киткәч, авылдагы анасы янына сугылды да, якын тирә совхозларда яшәсен перестройка, яшәсен базар мөнәсәбәтләре дигән плакатлар язып йөри башлады. Ара-тирә ил башлыкларының тук йөзләрен төшерергә дә туры килә иде. Күңелендә тынычлык булмагач, эштән дә, тормыштан да ям таба алмады. Эшләгән бар акчасын эше бетереп барды. Юк, кеше көлдереп, исереп йыгылып ятмады, тик айнып та бетмәде. Аның тирәсенә үзе кебек моңлы сагышлы, рухлары какшаган, күңел канатлары сынган җаннар җыелды. Шулай колхоздан колхозга, районнан районга күчә-күчә алар бердән бер көнне Казанда пәйда булдылар. Зур калада яшәү кануннары үзгәрәк булып чыкты. Таһир бу шартларга әзер түгел иде. Беренче фабрикага бизәүче рәссам булып эшкә урнашып карады. Мәктәптә стена газеталары чыгарды, кинотеатрларга афиша язарга ялланды. Әмма юньле рәтле эш табып, мантып китә алмады. Торган җирдә ахитәрлек түгел иде. Ул ниндидер исерек урыс каршыгында фатирда торып булашты. Бу каршык акча алмый, әмма Таһир аңа көн сайын бер шешә арак алып кайтырга тиеш иде. Бер вакыт эшкә алмый башладылар. Ул бомжларга төрле әтрәгәләмнәргә ияреп, кайчакта кичә генә төрмәдән чыккан шикле бәндәләргә кушылып, иске йортлар сүтеп йөрде. Базарда йөк ташыды. Бердә булмаса, шешә җыеп тамак туйдырды. Ләкин кеше таларга күнегеп китә алмады. Сорамыйча алгалады, әмма урамда сату итүче татар каршыгының соңгы тиенен тартып алырга аның кулы да, күңеле дә күтәрелмәде. Бомжлар рәтенә төшүдән Таһирны ике генә әйбер тотып тора иде. Аның паспорты бар. Һәм ул әле һаман да урыс каршыгында фатирда тора. Бердән бер көнне ул алардан да колак какты. Кыйналып, 2 ай урын өстендә аунаганнан соң, бөтенләй кешелектән чыгып, дөньялыктан ваз кичеп, кайчандыр кем тарафыннандыр уйлап чыгарылган сәер бер тормышта яши башлады. Таһир алай ук көчсез түгел иде бит. Өметсез булса да, бу кадәр көчсез түгел иде. Эх, шул өметсезлек кешелектән чыгарды да инде аны. Зөһрә аңа караганда 1000 мәртәбә көчлерәк булып чыкты. Ул үз хыялыннан, үз максатыннан бер тамчы да кире чикмәгән, өметен өзмәгән, йөрәген какшаткан, әмма рухын имгәтмәгән. Таһир үз өмете, үз максаты өчен ник көрәшмәде соң? Язмышы, бәхете өчен ник көрәшмәде? Үзенең кешелеген саклап калу өчен нигә кылда кыймылдатмады? Мәрхәмәтсез, игелексез тормыш агымына бүтән шупшар белән бергә иярде дә китте. Табарга була иде бит. Ник изләмәде ул Зөһрәне? Зөһрәнең кияүгә чыкмыйча аны көтеп ялгыз калуын ник тоймады? Мәхәббәт тыйым бит ул. Ник тоймады? Аракы сөрмә аның бүтән күңел тойымын, жан җылысын бетергән булганмы? Ник? Нигә? Ни өчен? Зөһрә килде дә китте. Таһир 1000 төрле сорау белән ялгызы торып калды. Ул үз күңелендәге авыр, газаплы моңны кая куярга да белмәде. Аптырагач, эштән бушап торган араларда кәгазь карандаш алып, Зөһрәнең яңа сурәтен төшерә башлады.
Гаиләдәгеләр Таһирның хәлен бик тиз аңлап алдылар. Шуңа күрәдерме аны борчымаска, юкка барга күңелен талкымаска, итәгатьле, игътибарлы булырга тырыштылар. Бүген Таһир гадәттәгедән иртәрәк уянды. Уянып, дөньяны тыңлап ятты. Әнә башкалар да соңгы берничә елда туганлашып киткән дуслары, милләттәшләре дә уяныша башладылар. Һәр вакыттагыча Салы белән Шүлмәк талашып алдылар. Люмин бу ыгызыгыны ишетмәскә теләгәндәй ниндидер шомлы, кыргый бер җыр шыңшып йөрде. Бөке өйдәге тавышның тынганын гына көткән кебек, усал кеше үз каныннан шишмә ясап эчә дип, иртәнге гаугага үзенчә нәтиҗә ясап куйды. Аңа каршы килүче дә, җөпләп сүз әйтүче дә булмады. Бу кисез җаннардагы бөтен усаллык шул бер-ике әрепләшү сүзе белән чыгып беткән иде. Салкын иртәдә дер калтыранып уянган урам сукбайының күңеле ничек тыныч булсын да, үзенең шыксыз тормышына җаны ничек үртәлмәсен. Шуңа күрә иртәнге талаш гауга бомжлар арасында гадәти хәл. Таһир моны аңлый. Шуңа да күңеле тыныч аның. Ашарга чакырдылар. Бүген табын мул иде. Кичә шактый акча эшләнгән. Җылы аш булмаса да, кайнар чәй һәр вакыт бар. Ит бар, май бар, ипи бар. Иртән аракы эчү тыелган. Салы көн сайын иртәнге аш алдыннан әйтә торган сүзен әйтүгә, барысы да дәррәү килеп ташландык каплардан әмәлләп ясалган өстәлгә ябырылдылар. Ризык дуга кебек. Күңелең белән ни кадәр ихлас кабул итәсең, ул шул кадәр сихәтлерәк, диде Салы. Ул инде Шүлмәк белән татулашкан, алар үзара көлешә-көлешә юнсез мәзәк сөйләшәләр. Таһирга буларның берсе дә кызык түгел. Аның күңелендә моң бар. Ул аны бер каяда куя алмый. Бу моң хәтта Зөһрәнең сурәте белән дә чыгып бетмәде. Ул сурәтне дә Таһир үзе куна торган бүлмә стенасына элеп куйды. Озак кына карап торды. Шуны искәрде. Ул Зөһрәсен һаман элеккечә ясый. Йөзенә сары сагыш пәрдәсе эленгән, күз читләренә җыерчык кунган яңа Зөһрәсенә һаман күнегә алмый әле. Хәтта бу Зөһрәләр икесе ике кеше кебек. Күзләре генә шул ук. Тагын йөрәкләре, җаннары бер. Таһир аны шундук таныды. Зөһрә дә тойды. Ничек диде әле ул? Сез Таһирымны хәтерләтәсез, дидеме? Таныды, тойды. Аңлап кына җитә алмады. Таһир моңа сөенде генә, ярый әле аңламады. Аңлап алса, булай да авыру йөрәге тәмам ярылып, яргаланып бетәр иде. Юк, булай булмый. Булмый. Таһир мөштәри урамына күтәрелгәндә дә, эшләп йөргәндә дә шул хакта гына уйлады. Нидер кылырга, нидер эшләргә кирәк. Хәзер килеп кеше исемен, ир егет исемен, үзенең легендар исемен акларга тиеш ул. Ничек? Паспорт. Аның паспорты бар бит. Барып кына аласы. Авыл, аның авылы бар. Якыннары, туганнары бар. Бергә укыган дуслары бар, остазлары бар. Туган җире бар. Туган теле бар. Хәтере бар, иманы бар. Мөхәббәте бар. Бу азмыни? Бик күп, бик күп. Яңадан чын кешеләр арасына, олы тормышка кайтып яшәрлек күп. Тик алар арасына кайту өчен аларны да ышандырасы бар әле. Зөһрәне дә ышандырасы бар. Иң мөһиме, Таһир үз-үзен ышандырырга тиеш. Әнә ул үзе йорт сүтә, үзе һаман уйлый. Уйлый башы авырта инде аның. Ә йөрәге, җаны, күңеле киресенчә тынычлана бара. Хисләре үз ярларына кайта. Иманы кыйблага, йөзе белән борыла. Таһир әлегә ныклап тыйып бетерми, әмма аның тормышына ургылып өмет керә башлаган иде инде. Кички якта Салы бөтен гаиләне үз бүлмәсенә җыйды. Сүзен әйләнгечтән уратып йөртмәде, турысын ярып салды. Я, егетләр, почта белән нишлибез? Бу сорауга почтаның үзеннән башка бер кем дә гаҗәпләнмәде. Ни булган миңа? Салы Таһирның соравын ишетмәгәнгә салышты, киресенчә үзе үк сораша башлады. Синең чын исемең ничек? Минемме? Кем белән сөйләшәм мин? Таһир? Сиңа килгән хатынның исеме Зөһрә идеме? Әйе. Эчкән сайын син безгә сөйләп туйдырып бетерә торган Зөһрәме? Әйе. Һаман да яратасыңмы? Әйе. Ә ул сине яратамы? Әйе. Аның белән буласың киләме? Әйе. Нәрсә син әйе дә әйе? Бүтән сүз белмисеңме әллә?
Беләм. Ну әйт, нишлибез соң? Белмим. Мин дә белмим, уйларга кирәк. Я, кемдә нинди уй бар? Салы һәркемгә айрым-айрым тукталып карап чыкты. Аннары карашын кабат Таһирга кайтарып, бер мәл тын калып уйланып торды. Шунда Бөке телгә килде. Изгелекне туктатыр каршылык юк. Аның сүзенә әллә ни игътибар итүче булмады, әмма үзара әңгәмә башлап җибәрү өчен шул җитте. Таһирга бәхет елмайды, надо поддержать, диде Кирпеч. Таһирны кешеләргә кайтарырга кирәк, диде Шүлмәк. Киендерергә, значит, адәм рәтенә китерергә дә Зөһрәсе куйнына илтеп салырга. Башка вариант юк, значит, дип елмайды Люмин. Документ проблемасы булачак. Шүлмәк сүзен тамамламаган булган икән. Документ бар, диде Салы. Вахитов Тойота, барып кына аласы, ләкин ментларны бәхилләштерергә кирәк булачак. Сүтә башлаган йорттан паспортлык кына сәмән чыгар дип уйлыйм. Әле киенергә дә калыр. Хәзер син үзеңне рәткә китер. Ишетәсеңме, почта? Таһир, иртәгәдән эшкә чыкмыйсың, авылыңа кайтырга әзерлән. Калганын үзебез карарбыз. Шүлмәк аны хуплап алды. Почтага акча кирәк булачак, Салы, банкуем да? Салмак кына турып, һәркем банк ролен үтәүче кәнфит кабына акча салып чыкты. Иң ахырдан Салы бер пачка акча куйды. Соңыннан ул каптагы акчаларны бөртекләп җыеп алып, Таһирның кулына тоттырды. Таһир бу кадәресен көтмәгән иде. Аның күңеле тулды. Күзләренә яшь тыгылды. Күптән елаганы юк иде. Бүген елыйсы килде. Шушы сукбайларның һәр берсенә туганнарча кышып, иң җылы сүзләр белән рәхмәт әйтеп, кадер-хөрмәт белдереп чыгасы килде. Ләкин ул белә, бомжлар тормышында андый гадәтләре юк. Булай да бөтенесе аңлашылып тора. Таһир төшеләнмәде, бары тик рәхмәт, туганнар, дип кенә әйтте. Аннары дымлы күзләрен яшеребрәк урамга чыгып китте. Аның артыннан Бөкенең таныш фәлсәфәсе иярергә тырышып карады. Кеше булу өчен герой булу мәҗбүри түгел. Һәр кеше гомере мәңгелекнең бер мизгеле диләр. Ләкин кеше гомерендә дә мәңгелеккә тиң мизгелләр була. Таһирның хәзер шундый мизгеле. Үтә дә җаваплы чоры, сынау һәм сыналу вакыты. Икенче көнне Таһирны эшкә ияртмәделәр, ләкин өйдә дә калдырмадылар. Салы һәр вакыттагыча берәгәйле итеп әйтте. Паспортыңны үзем киреп алам, бирмәсәләр баронга әйтермен. Ә син бар, Зөһрәң белән контактка кер, диде. Только смотри, кешелегеңне һәм ирлегеңне җуйма. Таһир Зөһрә белән контактка керергә уйламады да. Шушы кыяфәте белән ничек күренсен ул аңа? Нәрсә дисен? Күренеп беренче очрашуда ук гайрәтен чигерсенме? Ләкин шул ук вакытта Зөһрәгә ниндидер ишарә бирергә дә кирәк. Моның юлын чарасында бик тиз уйлап тапты Таһир. Хат язарга булды ул. 31-нче хатын язып, Зөһрәсенең үз кулына тапшырырга тиеш ул. Шулай эшләде дә. Бер аулак урын табып, ярты көн буе кулыннан каләмен төшермәде. Төрлечә язып карады. Ничек кенә язса да, Зөһрә аңа ышанмас кебек тоелды. Ышандыру бер хәл, куркытудан, өркетүдән курыкты. Зөһрә үз Таһирның бомжга әверелүен белергә тиеш түгел иде. Зөһрә, кадерлем, дип элекке хатларындагыча башлап китте ул. Син мине беләсең дә, белмисең дә. Мин Таһир. 7 ел элек югалткан Таһирың. Курыкма, шикләнмә. Мин теге дөньядан кайтмадым. Ләкин бу дөньяда да яшәмәдем. Мин яшәгән дөнья җир белән күк арасында. Дөресрәге яшәү белән үлем арасында. Син ул тормышны күрдең. Мөштәри урамындагы йортыңнан хатларыңны табып биргән бомжны хәтерлисеңме? Таһир дигән бәндәне. Син Таһирымны хәтерләтәсең дигәч, җир тишегенә кирип китә язган ир затын. Шул Таһир син 7 ел элек югалткан Таһирың була инде. Танымадың. Танырлык түгелдер шул хәзер мин. Танымауың хәерлерәк тә. Күзеңә бомж булып, сукбай булып күренәсем килми. Бүген мин сиңа лайык түгел. 7 ел буе үз күңеленә тугры калган Зөһрәсенә лайык Таһир булып, шын кеше булып күренәсем килә. Киләм әле мин сиңа, Зөһрә, кайтам әле. Көт мине. Үтенәм, үзең эзләмә. Бераз вакыт бир, тормышымны, күңелемне җайларга мөмкинлек бир. Шуны онытма. Минем саф күңелем, ихлас мөхәббәтем, сине үзелеп ярата торган олы йөрәгем бар.
Хәтерем бар, иманым бар, хыялым бар. Барысы өчен дә кичер мине, кадерлем. Сиңа китергән кайгы борчуларым өчен кичер. Һәм мең рәхмәтләр сиңа. Тугрылыгың өчен, сабырлыгың өчен, кече күңеллелегең, олы йөрәгең өчен рәхмәт. Вәгъдә иман. Сиңа вәгъдәмне, сүземне бирәм, мин тиздән олы тормышка, кешеләр арасына кайтачакмын. Син әле минем өчен горурланачаксың. Мин тормышны шундый сагындым, Зөһрә. Мин сине üzülеп сагындым. Көт мине, көт. Синең Таһирың. Зөһрә яшәгән йортны эзләп табу кыен булмады. Фатиры да икенче катта гына икән, әмма ишек бикле иде. Таһир нишләргә белмичә таптанып торган арада каршы яктагы ишек ачылып китте. Аннан берсеннән-берсе тазарак ир белән хатын килеп чыктылар. Ишек төпләрендә торучы Сәләмә Сукбай шикләндергәндер шул. Әзмәүрдәй ир шундук сорау ала башлады. Син кем? Почта. Таһир. Нәрсә кирәк монда? Менә бу фатирның хуҗасын көтәм. Син аның кеме? Бер кеме дә түгел. Шулай булгач. Нәрсә? Шулай булгач, ычкын моннан, пока исән сау чакта. Юк, миңа Зөһрәне күрергә кирәк. Ычкын диләр моннан, ну. Мин нишләгән соң? Мин просто көтәм, бер кемгә дә тимим. Син нәрсә аңламыйсың мәллә? Кулны пышыратасы килмәгән иде. Юнлы чакта күз алдыннан олак, юкса... Нәрсә юкса? Күзеңне төртеп тишәм. Теге бәндә ике бармагын тырпайтып Таһирга табан килә башлады. Ләкин Таһир белә, көч тәннән түгел, жаннан. Шуңа да курыкмый. Чыкмыйм. Син мусор түгел, мин шалавы түгел. Әле шулаймы? Хәзер мин синең битле башыңны сугып ярам. Кем-кемне ярыр әле? Ах, урам бишурасы! Теге гәүдә аю кебек алпан тилпән атлап килде дә кизәнеп сукмакчы булды. Ләкин сугарга өлгерә алмый калды. Ул кизәнгән арада Таһир яшен тизлегендә үрелеп, аның иягенә бәреп алды. Әзмәүрдәй ир заты бераз чайкалып торды да, артка таба янтайып, стенага барып бәрелде. Аннары шул стена буйлап салмак кына идәнгә шуып төште. Янында басып торган хатынга шул җитә калды. Ул җир йыртып кычкыра-кычкыра баскычтан аскы катка ташланды. Аннары урамга ук атылып чыгып китте. Аның "Үтерәләр, милиция!" дип ашыргаланып кычкырган тавышы шактый вакыт һаваны ярып торды әле. Ир кеше бераздан исенә килеп Таһирга күтәрелеп карады. Аннары ыңгыраша торды да фатирына кирип бикләнде. Теленә нәрсә килә, шуны әйтеп сүгенергә кереште. Таһир дәшмәде. Зөһрә ишеге янына барды да, хуҗасының ишек ачуын көтеп утырган эт кебек стена буена чүгәләп, сабыр гына көтә башлады. Күңеленә бөкенең әдәплелеккә әдәпсезләрдән дә өйрәнеп була дигән сүзе килде. Йылмайып куйды. Үзе соң, үзе. Милиция тиз килеп җитте. Подъезд төбенә шыйлдап килеп туктаган машина тавышына Таһир сискәнеп торып басты. Күп ташыдылар аны бу машинада. Кан кысып күп ятты ул аның пычрак идәнендә. Юнлегә түгел бу. Таһир үзенең нинди бәләгә тарганын шунда ук аңлап алды. Бу биек йортларга якын бармаска ант иткән чаклары бар иде инде. Бу юлы Зөһрә дип килде шул. Шуңа да үкенми. Зөһрә белән бәйле бер нәрсәгә дә үкенми ул. Сулышлары булып шабып кергән милиционер егетләр Таһирны кулларын артка кайрып йөзе белән таш идәнгә егып ташладылар. Арттан аякларын күтәреп, кайрылган кулларына шатырдатып бәйләп тә куйдылар. Таһир белә, ментовкада моны көлеп ласточка диләр. Аз гына да селкенерлек түгел. Селкендеңме, бөтен сеңгерләрең, кан тамырларың шатырдап өзелә башлый. Сөякләрең сөяктән, итең иттән куба. Таһир нидер кычкырырга тырышып карады, ләкин бер авыз сүз дә чыгара алмый калды. Таза өч егет каты башлы итекләре белән аның бил күкрәк турысына типкәли башладылар. Син кем? Таһирның дәшәрлеге калмаган иде. Җитмәсә, таш идәнгә йыгылганда ул авыз борынын нык кына җимергән булган икән. Кайсы фатирны басарга иде исәбең, гад? Ну, әйтәсеңме, юкмы? Юкмы? Мә алайса, мә. Таһирның кан тулышкан авызыннан ыңгырашып иңрәп бердән бер сүз чыкты. Фашист. Бирермен мин сиңа фашистны. Менә шундый була ул фашист. Менә. Кинәт үлем тынлыгы урнашты. Таһир сагайды. Әллә чынлап та үлдеме ул? Авырту да сизелмәгән кебек. Сизелә. Әнә,
йөрәгенә төшеп сызлый. Бөтен тәненә энә кадап чыкканнар диярсең. Шул вакыт җанга илаһи дуга булып ята торган таныш тавыш ишетелде. Әмма бу дугада усаллык та бар иде. Нишлисез сез? Ник кыйныйсыз аны? Прекратите! Бомж бит ул. Рәхмәт әйтегез әле. Өегезне таларга кергән әнә, гад. Менә күршеләрегез күреп калган. Идәндә йөз түбән капланып яткан Таһир башын Зөһрә ягына бормакчы булды. Булдыра алмады. Зөһрә иң элек сискәнеп читкә тайпылды, аннары ниндидер үтәдә таныш, хәтта кадерле газиз тавыш ишеткәндәге кебек идәнгә тезләнде. Кем син? Каян? Таһир мин. Почта, хат китердем. Таһир, мөштәридәнме? Әйе, почта, хат. Зөһрә торып милиционерларга җентекләп аңлата башлады. Элек мөштәри урамында торуын, күптән түгел генә шушы йортка күчеп килүен, хатларын онытып калдыруын, аларны шушы Таһир дигән кешенең табып бирүен, өй адресын аңа үзе биреп калдыруын тәфсилләп сөйләп чыкты. Таһирны җибәрүләрен үтенде. Ышандылар, җибәрделәр. Юкка шау-шу куптарган өчен каршы як күршеләргә шелтә белдерделәр, чыгып киттеләр. Таһир кара кан йотып, таш идәндә утырып калды. Тәннәрен, аяк-кулларын язарга тырышып карады. Сынган, имгәнгән җире юкмы? Юк бугай. Калганы төзәлер. Йомшак җир тиз төзәлә ул. Ә менә күңел нинди икән? Катымы, йомшакмы? Күңелне күргән яки тотып караган кеше юк шул. Юк. Зөһрә өенә чакырды. Таһир кермәде. Ул киемнәрен тәртипкә китереп булашкан арада Зөһрә үз фатирыннан юеш чүпрәк, йод, мамык алып чыкты, ләкин Таһир аның ярдәменнән баш тартты. Кесәсеннән таушалып беткән конверт чыгарды да: "Миңа китәргә кирәк. Сезгә хат кына калдырмакчы идем. Ә менә ничек килеп чыкты. Зинһар, гафу итегез." Үзегез ачуланмагыз. Нинди хат ул? Кемнән? Зөһрә сагайды. Йөзендәге җыерчыклары тагында ныграк беленеп тора башлады. Күзендәге якты нурны шомлы уй юып төшерде. Таһирдан. Кемнән? Әйе, Таһирдан хат бар. Менә алыгыз. Аның бүтән язган хатлары да миндә. 30 хаты да. Тагын нинди хат ул? 31-се димәк. Ышанмасагыз, конверт тышына карагыз. Аның кулымы? Аныкы? Димәк, бу хат Таһирдан? Шулай булып чыга. Алайса алыгыз. Рәхмәт. Ярый, сау булып торыгыз. Онытмагыз. Таһирыгызны онытмагыз. Көтегез. Бер килер ул. Көтегез. Рәхмәт сезгә, Таһир. Ләкин мин берни дә аңламыйм. Сез шаяртасызмы? Әллә нидер беләсезме? Әйтмисез генәме? Юк, шаяртмыйм. Мин шаяртудан узган инде. Күреп торасыз. Хушыгыз. Хушыгыз, Таһир. Таһир башын күтәреп Зөһрәнең күзләренә карый алмады. Көче җитмәде. Авыру җанын, җәрәхәтле тәнен алып йөгереп чыгып китте. Ул хәтта Зөһрәнең нинди хат бу Таһир? Монда бит яңа адресым язылган. Ә ул минем күчкәнне белми. Нинди хат бу? Син үзең кем, Таһир? Син Таһир? Таһир дип үрсәләнеп кычкырып калуында ишетмәде. Ишетсә дә кире кермәс иде. Аның тизрәк кабан буендагы фатирына кайтып, рәтлерәк киемнәрен киеп, төргәккә төйнәлеп куелган рәсем сүрәтләрен алып, мөштәри урамында эшләүче дуслары янына сугылып, салы табып биргән паспортын кисәсенә салып, туган якларына кайтып китәсе бар иде.